Hayırlı kеш, efirde yanılıklar, studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Сөйлешсек те түрлі тіллерде аңлашабыз дуслық тілінде. Татарстан Халықлар Ассамблеясы отырышы түрлі милләт вәкилләрен бірге жейді. Бәя неге түрлі? Дәулет инспекциясы кибетләрдә ипи бәяләренә күзәтү ясады. Бердәмлек белән көчлебез. Махсус хәрби операцияда катнашучыларга өлкәннәр дә, балалар да ярдәм итә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Районыбызда төрле милләт вәкилләре яши. Төрле телләрдә сөйләшсәк тә, гырыф-гадәтләребез төрле булса да, шөкер, үзара дус тату гомер итәбез. Татарстан Халыклар Ассамблеясының Мөслимдәге вәкиллеге утырышында моңа тагын бер кат инандык. Утырышта төрле милләт вәкилләре үз эшчәнлекләре турында сөйләде, милли йолаларын күрсәтте. Вәкиллек җирлегебездә яшәүчеләрнең милләт буларак сакланып калуына, милләт ара татулыкны тагын да ныгытуга юнәлдерелгән эш алып бара. Бүген көндә районда 20дән артык милләт вәкиле яши. Күпме генә милләтләр яшәсәләр дә, шундый тату, матур иттереп, бөтен Россия халкына үрнәк булып, Татарстаныбыз бара һәм инде Мөслимдә нәкъ шулай. Без инде ул безнең байлыгыбыз белән горурланабыз. Без аны шундый саклап тотабыз. Рус бәйрәме булсынмы, татар бәйрәме, Крәшен бәйрәме, Мари бәйрәме булсын, бөтенесен дә бергәләп, шундый дус булып бергә итеп яшибез. Элек-электән тәрбияләнгән халык бездә милләтләрнең үзара дуслыгына, татулыгына бездә ирешелгән. Һәм инде безнең максатыбыз киләчәктә дә дуслыкны, татулыкны бергә яшәүне дәвам итү һәм шуның белән районыбызның, гомумән илебезнең тыныч үсешенә, матур якка үсешенә нигез булдыру. Biz mesela Tatarlar biz Rusça gına biliriz. Benim bari halkı var. Onlar Tatarca da Rusça da bilirler. Bir şey Rusça da bizlerin tuğan tilleri bitinde. Onlar şu Tatarca söyleşkenlerine islerim kitip durduğum birisinde. Şu hadlik birbirimizni hürmet edip yaşayalım. Olu bәхет. Җирлегебездә Крәшен булсынмы ул, Әзербайҗанмы, әрмәнме, һәркем үз динен, үз телен, үзенең горыф-гадәтен күз карасыдай саклап яши. Дуслык күпере киләчәктә дә өзелмәсен иде. Безнең менә үзебезнең Михайловкадан гына әйтсәк тә, бездә төрле милләт халыклары яши. Бездә руслар да бар, татарлар бар, әрмәннәр бар, чуашлар бар, мордвалар бар. Русныкында, татарныкында, башка милләтникендә бергә үткәрәбез бәйрәмнәрне дә. Бик тату яшибез, Аллага шөкер. Беренчедән дус тату яшәү безнең инде элек-электән килгән горыф-гадәтебез. Без шуннан да бер-беребезнең горыф-гадәтләре, бер-беребезнең телен хөрмәт итеп бергә яшибез. Чөнки бергә төрле милләтнең бәйрәмнәрен бергә үткәрәбез. Һәм инде менә Мәгариф идарәсендә эшләүче буларак да мәктәптә без бай бер агитация үткәрәбез. У нас русский ансамбль фольклорный, Рябинушка, на Сабантуй, и все мероприятия, которые проводятся в районе, мы участвуем. И кроме того, мы и в республиканских мероприятиях участвуем. Рушат Султанов вәкиллекнең үткән елдагы эшчәнлеге белән таныштырды. Рус, Мори, Крәшен милли мәдәни оешмаларының җирлектәге вәкиллекләре җитәкчеләре милләтләр дуслыгының бүгенге көндә дә актуаль булуы хакында сөйләде. Шураның икенче өлеше музыкаль номерлар белән дәвам итте. Райондагы төрле милләт вәкилләре үз милләтләренә хас матур йолаларны күрсәтте. Районның милли тормышында актив катнашучы райондашларыбызга район башлыгының рәхмәт хатлары, кыйммәтле пакетлар тапшырылды. Лилия Шаймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Әледән әле азык-төлеккә бәяләр арта. 1 гыйнвардан НДС ставкасы артты. Тик бәя артуының сәбәбе продукция түренә дә бәйле. Мәсәлән, шит ил автомобильләренә утил җыемы исәпләү тәртибе үзгәрде. Җитештерү чыгымнарының артуы да тәэсир итә. Электр энергиясе ягулык, логистика кебек база факторлары кыйммәтләнә. Сәбәпләр төрле булырга мөмкин, тик бер үк товарга бәяның төрле булуы гаҗәпләндерә. Көндәлек кулланылучы ипи район кибетләрендә төрле бәядән сатыла. Моның сәбәбе диде. Шул хакта алдагы сюжетта. Ел башыннан гадәттәгечә яшелчәләргә, сөткә һәм ипигә бәя артты. Ипигә бәя арту халыкны аеруча борчуга салды. Бер буханка ипинең бәясе кайбер кибетләрдә 60 сумга кадәр менде. Ипигә бәя төрле кибетләрдә төрлечә булуына да игътибар иттек. Только үткәрәбез ипинең бәясе рост буенча атнага ржанойның 0,07-гә арткан, пшеничный ипинеке 0,32. Бәяләрнең төрле җирдә төрле булуына халык игътибар итәдер, но свободная ценовая политика бара. Мәҗбүр итмибез бит инде кайсы магазиннан алырга дип. Үз ихтыярыннан тора. Безгә сарман ипи килә инде, көнгә бетереп барыр өчен шул бер лоток безгә җитә. Бер лоток китертәбез.
Аның берсе 60 сум тора. Продукция жетиштирүүчүлөр да хәйләгә оста, бәя үзгәргәне бик сизелмәсен өчен продукцияны соутларга, копларга граммын киметеп тутыралар. Бер үк жетиштирүүченең икмәк булка эшләнмәләре исә төрле кибеттә, төрле бәядән сатыла. Bizim kibitlerine indi bizden Sorman rayonundan kele, Oqtanıştan, hem Şoldan. Hem indi bizden rayonda pikarnyalar var. Bizim ipmeginde elbette en arzan ipi. Biz indi kinde ipiga yürüyüz. Türlü jirde, türlü magazinlerde türlü ipiler kile. Sormandan, Oznakay, Usı. Lakin indi min sorman ipiyin köbrek kullanam. Bik joylı, bik temli, hem u almay. Мен бит пенсионер, ипи салам. Находкадан анап кайтып куям да, ипи салам. Сотты болушыларны борчыган проблема ипи бәясенең тотыруклы булмавы. Ипигә бәя алдагы айларда ортмаска тиеш дип ышандыра белгечләр. Күпчелек райондашларыбыз ипинең кыйбатлануына түземлекләре бетеп, ипекәйне өйдә үзләре сола башлаган. Миш ипиләре дәвре кайтмас дип берәү дә ышандырып әйтә алмас. Алдагысы хәерле булсын. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Иминлек темасы белән дәвам итәбез. Бу атнада җирлегебездә иминлек кайышы операциясе үтте. Профилактик чара барышында транспортта иминлек кайышын кулланмаган балаларын махсус утыргычтан башка йөрткән 8 райондашыбызга административ беркетмәләр төзелде. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Иминлек кайышы профилактик операциясе даими үткәрелә. Шураның максаты юл хәрәкәтендә катнашучылар тарафыннан иминлек кайышын куллану буенча административ хукук бозуларны кисәтү һәм булдырмау. Операция вакытында шундый иминлек кайышын әйтелмәгән 21 машина йөртүчегә беркетмә төзелде. Һәм буларның шулай ук райондагы әгәрдә пассажирлары иминләрне тапмасыннар, иминлек кайышын тапмаса, аларга да беркетмәләр төзибез. Шуңа юлларда йөргәндә иминлек кайышын эләктереп сүндәр иде, аларның иминлек үзләре өчен. Иминлек кайышларын куллану машина йөртүченең һәм алгы утыргычта баручы пассажирның аварияларда һәлак булу яки имгәнү ихтималын киметә. Иминлек кайышын эләктерү машина юл читендә әйләнгән вакытта исән калу мөмкинлеген 5 мәртәбә арттыра. 2026 елда район җирлегебездә барлыгы механик характердә юл транспорт хәрәкәтләре 27 теркәлде. Имгәнүләр алышлар булмады, Аллаһка шөкер. Юлда йөрүчеләр кара бирсеннәр иде. Бигрәк светофорларда менә соңгырада светофорларда бәрелүчеләр күбәйеп китте. Ашагалар кадәр ашыкмасыннар иде. Яшел үтәнгәнне көтеп торсыннар иде. Уйлап карасаң, иминлек кайышын эләктереп куюның бер авырлыгы да юк кебек, утырдың эләктердең гадәткә керергә тиеш кебек. Тик кайбер шоферлар онытылып, кайберләре мосаеп, иминлек кайышын һаман эләктермичә йөри. Яшьләр арасында хәмер кулланып, руль артына утыручылар саны да арта бара. Иминлек кайышларны һәр кеше үзе өчен эләктереп йөрергә тиеш, безопасность буенча, особенно инде балаларның детский креслолары булырга тиеш, эләктерелергә тиеш инде. В первую очередь инде без тикшерәбез хәзерге вакытта ишкән кешеләр күп рульга утырып йөри инде, особенно яшьләр арасында. Күпчелек юл хәрәкәтләре кагыйдәләргә буйсынмау сәбәпле килеп чыга. Тиешле тизлекне сакламаган, җәяүләргә юл бирмәгән, балаларын махсус автоутыргычсыз йөрткән шоферлар да бар. Кагыйдәләрне бозмагыз, иминлек бары үзебездән тора. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүген Миләшкәй балалар бакчасында яшел ут бәйгесе узды. Ул балалар арасында юл транспорт травматизмын кисәтү максатында оештырыла. Район балалар бакчалары коллективлары һәм айрым тәрбиячеләр юл хәрәкәте иминлеге буенча альбом материаллар туплап алып килде. Бәйгедә балаларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәтүче иң яхшы тәрбияче һәм иң яхшы балалар бакчасы билгеләнде. Бәйгедә 7 балалар бакчасы һәм 7 тәрбияченең эше каралды. Тәрбиячеләр балалар белән дәрес фрагментлары күрсәтте. Дәресләр барышында конкурсантларның балаларда кызыксындыру уятуы, бирелгән материалларның оригиналь булуы югары бәяләнде. 2 елга бер тапкыр үткәрелә торган чара, менә быел инде аның үткәрелү елы. Монда инде районның барлык диярлек балалар бакчалары коллективлары һәм айрым тәрбиячеләр катнашалар. Мондай бәйгеләрне үткәрү бик кирәк. Чөнки юл йөрү кагыйдәләрен инде мәктәпкә кадәр үк кечкенә яшьтән өйрәтү бик мөһим. Бу инде бик җаваплы конкурс дип уйлыйм мин. Һәм инде безнең балаларыбызның иминлеген шушылай иттереп алга таба этәрү өчен шушы инде яшел ут дигән конкурс ясалган инде. Без бар көчебезне биреп шушы конкурста катнашабыз.
юл иминлеге һәрвакыт актуаль булып кала. Безнең Күбәләк балалар бакчасында да шул уңайдан күп чаралар үткәрелә. Мәсәлән, яшел ут, атлап баручы автобус, гаиләгә төп юл һәм башкалар. Беренче тәрбия гаиләдә бирелә. Шуның өчен әтиәниләр балаларга тәрбияне үз үрнәгендә бирсеннәр иде. Баланың иминлеге иң беренче урында икән онытмыйча эшләргә тиеш тәрбияче. Бәлкем шуңадыр балалар бакчасыннан алып мәктәпкәчә юлда дөрес йөрү кагыйдәләре, эшчәнлекләре дә бик еш уздырыла. Безнең балалар бакчасыннан ук инде кече яшьтән үк балаларны юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтеп киләбез һәр вакыт. Җыр дәресләрендә дә, рәсем дәресләрендә, сөйләм дәресләрендә дә һәр вакыт чагылып бара. Мондый конкурсларда бик мөһим катнашу. Балалар бакчасына да, тәрбиячеләргә дә бу зур белем туплау дип атала. Инде балаларга туры килгәндә, алар инде белемнәрен киңәйтәләр, юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнәләр. Тәрбиячеләр һәр вакыт замана белән бергә атларга, балалар тәрбияләүдә үзгә алымнар кулланырга, камилләшергә тиеш дигән фикерне җиткерде бәйгедә катнашучылар. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да истәлекле бүләкләр бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ватанны саклаучылар көне уңайыннан без бергә дип исемләнгән чара үтте. Ул күрше фестивале кысаларында узды. Патриотик рухтагы бәйрәм ватанны саклаучы өчен ир-егетләрне һәм аларны тәрбияләп үстергән аналарны бергә җыйды. Бәйрәм сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимннары белән башланды. Чарага хәрби хәрәкәтләр ветераннары, махсус хәрби операциядә катнашучыларның әтиәниләре, волонтерлар чакырылган иде. Район башлыгы Альберт Хуҗин ир-егетләрне бәйрәм белән котлады. Армия сафларында хезмәт иткән егетләребез, алар безнең илебезне сакларга әзерләнәләр. Һәм ник ул илне сакларга кирәк икән, без прекрасно аңладык. Безнең бердәмлегебез, безнең көчебез бүгенге көндә ул һәр вакыт бик кирәк, һәм шуңа күрә безнең инде ватанны саклаучыларыбыз хисабына элек-электән Россия менә шулай көчле булган, бердәм булган. Мөслим һәм Сарман районнары хәрби комиссары Дашгын Гасанов, волонтер Рузәл Минхаҗев та тәбрикләүләрен җиткерде. Алдагы сызыкта егетләр әйтә, быел кыш безне коткарды, без быел суга интекмәдек диләр. Бу баруда инде машиналар, мунчалар алып барырга насыйп булды. Сөйнечле яклары да бар. Гел күрешмәгән, инде 2 ел күрешмәгән егетләр белән очрашулар насыйп булды. Язмыш ничек кенә сынаса да, безнең мөслим егетләре үзләренең матур тормышын анда да алып бара. Барыбызның да тик бер теләк, тиздән инде бу көннәр тәмамланып, күкләребез тынычланып, матур хәбәрләр белән яшәргә насыйп булсын. Бәйрәмдә ватан алдындагы бурычларын үтәгәндә һәлак булган райондашларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Илебез азатлыгы өчен көрәшкән ир-егетләр истәлегенә чәчәкләр салынды. Без хезмәт иткән вакытта Совет армиясы һәм хәрби диңгез флоты көне дип атала иде. Хәзер ватанны саклаучылар көне. Бу көнне инде без барлык хәрби диңгез флотында хезмәт итүчеләр, шик сакчыларын, кем инде хезмәттә, армия хезмәтендә булган, алар барысы да үзебезнең илебезне, ватаныбызны сакладылар. Махсус хәрби операция зонасыннан кайттык. Волонтерлар белән шушы бәйрәм уңаеннан ул егетләрне тоже бәйрәм белән котлыйбыз килә. Безнең өчен бүген монда бәйрәм егетләргә кыенрак, чөнки үзегез беләсез, аңлыйсыз, сугыш. Но егетләр безнең шундый чын геройлар, алар бер вакытта да үзләрен белгенлеккә төшмиләр, һәр вакыт үзләрен көчле рухлы тоталар. Алар белән горурланабыз без. Бәйрәм Мөслим йөрәге скверында дәвам итте. Район башлыгы җәмәгать эшләрендә актив катнашкан, яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирүгә зур өлеш керткән өчен бер төркем ир-егетләргә рәхмәт хатларын тапшырды. Әлеге бүләкләрне райондагы иҗтимагый хәрәкәтләр җитәкчеләре, тормыш юнәлдәге нигезләре фәнен укытучылар, махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итүчеләр алды. 23 февраль безгә шунлык белән теге истәлекле, ташта без шушында очрашабыз. Кемнәр Афганда булган, кемнәр Чечняда булган, кемнәр Германиядә сөткән, бөтен бергә җыелып шайтып күрешеп алып, беребезнең хәлләрне белеп, шунда теге, ну, как бы бер-беребезне инде якынны итеп инде теге исәнләшеп, бер-беребезне котлап дигәндәй. Ватанны саклаучылар көне ул батырлык һәм рәхмәт көне. Безнең җиңгән бабаларыбызны һәм солдатларны искә алу. Безнең малайларыбызның да бәйрәме. Безнең киләчәктә без бәләкәй булсак та, безнең малайларның да солдат буласы була. Хәзерге безнең төп эш ул әйбәт уку, спорт белән шөгыльләнү.
Яшьләргә, балаларга да үзләрен күрсәтү мөмкинлеге тудырылды. Балалар өчен хәрби спорт тематикасына ярышлар оештырылды. Укучылар вакытка противогаз киде, хәрби рюкзак, автомат җыйды. Кызлар медицина бинтларын тизлеккә төрүдә, беренче ярдәм күрсәтүдә көч сынашты. Кызлар һәм егетләр мәктәпләр арасында канат тарту ярышлары да үтте. Соңыннан бәйрәмдә катнашкан һәркемне солдат боткасы белән сыйладылар. Римма Абзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим гимназиясының 6-нчы В сыйныф укучылары да махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итә. Балалар егетләргә хатлар яза, рәхмәтләрен һәм теләктәшлекләрен белдерә. Хатлар җиңүгә булган ышанычыбыз һәм егетләргә тирән ихтирам символы. Һәр хат безне саклаучылар өчен яктылык нуры булып торсын иде, диләр алар. Мәктәп укучылары елда гуманитар ярдәм җыюда актив катнашып килә. Тиздән махсус хәрби операциядә егетләргә дип әзерләнгән ярдәм юлга чыгачак. Әлеге акциядә катнашкан һәр укучыга аларның әти-әниләренә ихластан рәхмәт сүзләрен җиткерәбез ди мәктәп дирекциясе. Солдатлар сұраған әйберләрне күбрәк җыярга тырышабыз. Кайбер елларда инде без мендәрләр юрганнар форматында ярдәм иттек. Бу юлы инде ризыклар фронтта кирәк булган иң беренче кирәк булган әйберләр җыю белән шөгыльләндек. Бик укучыларда, әти-әниләрдә бик теләп катнаша, инде безнең хәбәр группаларга хәбәр итү белән инде бик күп товарлар килде, бик күп һәм инде алар солдатларыбызга барып ирешеп, инде ярдәм итәр дип ышанып калабыз. Гимназия укучылары даими рәвештә СВО зонасындагы ир-егетләребезгә хатлар язалар, изге теләкләрен җиткерәләр. Һәм инде без үзебезнең болыннарда үскән тәмле үләннәр белән чәйләр тутырабыз даими рәвештә. Мөслим гимназиясе логотипы белән матур итеп тутырып җибәрәбез. Гимназия укучылары бик актив. Бу изге эшкә кушылган һәркемнең керткән өлеше бик зур әһәмияткә ия. Җыелган әйберләр арасында җылы киемнәр, азык-төлек, гигиена әйберләре һәм башка кирәк-яраклар бар. Укучылар үзләренең куллары белән хатлар һәм рәсемнәр ясап, солдатларга рухи көч һәм теләктәшлек күрсәтә. Махсус солдатларга безнең ярдәм кирәк, без ничек тырышабыз, коробкага әйберләр тутырабыз, носкилар алып киләбез. Без СВОга бик күп әйберләр җибәрәбез, әбием дә җибәрде. Бөтен гаилә белән булышабыз. Күп әйберләр җибәрәбез, консервалар, носкилар. Без аларга бик күп хатлар язабыз, җылы сүзләр. Урта көч белән кирәкле әйберләр тутырылган тартмаларда күңел җылысы җыелды һәм күңелнән эшкәртерлек хатлар язылды. Гуманитар йөк тиздән алгы сызыкта булганнар янына китәчәк. Мәктәп администрациясе, укытучылар һәм ата-аналар бергәләшеп бу акцияны оештыруда зур көч куйган. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Майша бу Масленица православие динендәгеләрнең традицияга әйләнгән бәйрәмнәренең берсе. Майша бу кышны озату һәм язны каршы алу йоласы. Аның төп атрибуты коймак, ул кояш символы. Майша бу Рус Шуган авылында зурлап билгеләп үтелде, бәйрәмдә район җитәкчелеге дә катнашты. Бу бәйрәмнең яшь буынны тәрбияләүдә һәм төрле милләт халыкларын берләштерүдә әһәмияте бик зур. Рус Шуган авыл җирлегендә төрле милләт вәкилләре үзара дус һәм тату гомер кичерә. Бу чарада да руслар да татарлар да бергәләп рәхәтләнеп күңел ачты. Традиционно каждый год в это время мы проводим Масленицу, последний день прощенного воскресенья. От Шуганского сельского поселения себя лично хочу поздравить всех православных христиан с Масленицей. Пусть зимние холода поскорее уйдут и заберут с собой все плохое. Пусть весеннее тепло принесет любовь, здоровье, счастье, мир и благополучие. Авылның үзәк майданында иртәдән үк дәртле җырлар яңгырады, коймак исе борынны кытыклады. Майша бу бәйрәмендә традициягә әйләнгән салкынча һава торышында быел үзгәрешләр булды. Җылы һава торышына кинәнеп, олысы да кечесе дә рәхәтләнеп күңел ачты. Коймаклар пешереп, матур иттереп, киенеп килеп инде шул күчтәне чыралып килеп монда бәйрәм итәбез инде. Вот, прощенный день безнең бүген. Татарлар да, руслар да бар. Әйе, татарларда да, русларда да бар инде. Кем белән нәрсә әйтсәң әйтәсең, простите нас Христа ради, дип әйтәбез. Шулай дип әйтәбез инде. Ну, хороший праздник. Блинов любим очень печь всю неделю. Тут же вся неделя, она, как это называется, сначала сборная, потом куда-то пошли, потом к зятю на блины. Вот так и всю неделю праздновали. Майша бу датасы Пасханы бәйрәм итүгә бәйле үзгәреп тора.
Мой чабу 7 көн дәвам итә. Бу атнаның һәр көне исемләп бүленгән. Якшәмбе кичерешү көнендә бәйрәмгә җыелган халыкның бер-берсеннән гафу кичерү сораулары үзгә бер традициягә әйләнгән. Масленица – это праздник провода зимы, когда провожает зиму, встречает весну. Веселый праздник, где кушают блины, угощают, ходят в гости. Масленица – это весна, тепло, солнышко, радость. Мой чабуның төп атрибуты түгәрәк коймак. Йола буенча кояш символы атна буена һәр гаиләдә әзерләнә. Кичерешү көннән соң православие диндәге халыкның 40 көнлек уразасы башлана. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Саулык белән бәйле нинди генә мәсьәлә килеп чыкмасын, халык ашыгыч ярдәм чакырта. Медицина хезмәткәрләренең һичшиксез ярдәм күрсәтәчәген һәркем яхшы белә. Тәүлек әйләнәсе халык сәламәтлеге сагында торучы ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре турында алдагы сюжетта. Фельдшер кай вакытта халык өчен югары белемле табиптан да кадерлерәк була. Район үзәк хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлеге фельдшерларын беренче ярдәм дип атыйлар. Көненә якынча уртача алганда инде 18-16 вызов була һәм мөрәҗәгать. Күбрәк шул кан тамырлары, безнең төп ниләр инде инфарктлар, инсультлар, ДТПлар. Сәламәтлеге белән нинди генә проблема килеп чыкса да кеше хастаханәгә юл тота. Фельдшерларга авыру чакыру белән ерак авылларга чыгып китәргә, шәһәргә авыру узата барырга туры килә. Авыруга карата җылы сүзләрен, ачык йөзләрен жәлләмиләр алар. Фельдшерлар, они последняя надежда у больного человека, последняя инстанция. Шуңа күрә, конечно, аларның функциялары бик зур, бик ответственный. Безнең Мөслимдәге фельдшерлар бик әйбәт эшлиләр. Халык аларны белә. Көне-төне, русча әйтәм инде хәзер в зной и стужу, летом и зимой, алар пешком ходят по всем населенным пунктам в сфере своей деятельности, оказывают помощь всем страждущим. Фельдшеров многие недооценивают, на самом деле. Их труд очень важный, потому что при любой несчастном случае это те люди, которые сразу заходят на красную точку и первую помощь оказывают. Поэтому скоро день фельдшеров, и мы всех фельдшеров поздравляем и ценим, уважаем, дорожим. Үз эшләренең осталары булып һәр авыруның үз дәвасын белүче, кулыннан килгән ярдәмне күрсәтергә әзер торган авыл фельдшерлары турында халыктан җылы сүзләр генә ишетергә туры килә. Фельдшерларга яшь барган саен күбрәк мөрәҗәгать итәбез. Бик җаваплы карыйлар. Мин үзебезнең авылны турында әйтәм. Һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Рәхмәттән башка бер сүз бездә юк. Ашыгыч ярдәм халыкка кирәкле нинди хезмәт инде ул беренче чиратта авыруларын белән халыкка кирәкле хезмәт күрсәтәләр. Мин врачларга, фельдшерларга рәхмәт olsun. Халык сәламәтлеге өчен бик тырышалар. Хезмәт куялар, эшләр җиңел түгел. Авыр, бик җаваплы. Ул кеше тормышы белән, кеше язмышы белән уйныйлар. Бик күпләргә фельдшерлар гаилә докторы кебек. Баланың температурасы күтәрелсә дә, әтиянең авырып китсә дә ашыгыч ярдәм чакыртасың. Дарулары белән генә түгел, җылы сүзләре, киңәшләре белән хәл кертүче ак халатлы шәфкать ияләренә ихтирамыбыз да кимемәсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Врачбаш авылында гомер кичерүче Нәхия Шәйхетдинова гомере буе кул эшләре белән шөгыльләнә. Төсле җүпләрдән мендәр тышлыклары чигә, чәчәкләр, урын-җир япмалары, урындык ислекләре бәйли, берне сандыгын да үзе әзерләгән. Махсус хәрби операциядә катнашучы улын уйлап борчылганда да кулына бәйләм ала ана. Нәхия апа өчен кул эшләре күңел юатучы да булып тора. Нәхия апа кайнана йортына бай бирнә белә төшә, берсеннән-берсе золотлы итеп чигелгән тостымаллар, тукымалар, милли бизәкләр төшереп эшләнгән көянтә чиләк, чигүле мендәр тышыклары кидерелгән пар мендәрләр, чигүле карават башы, пәрдә шелтәрләрдән күреп кенә дә кәләшнең эшкә уңган булганлыгын күреп ах итә күрше-күлән. Хәзер инде дөньялар әйбәт, эшләсәң бирәләр. Кул эшенә утыруга вакыт та күп кала һәм әйбер дә бар. Хәзер безнең шикелле бер мулина тапсамый шәһәр җиренә барганнарга, ул авыл җирләренә бик кайтмый торган ишек җүпләре, шуннан эзләп чигәдрәк. И аны шиккә сөенәдрәк, чөнки
кияүгә барганда шигүле әйберем, шигүле миндә тышларым була бит дип менә. Әзерләнеп, тормышка әзерләнеп бару. Олыгай барсам да күңел гел 18-дә райондашыбыз. Кул эшләреннән бушап торганы юк аның. Тегеп алып килгән алъяпкычын сыгылмалы биленә бәйләп куя да, килен булып төшкән көннән алып йорттагы бөтен эшне үз кулына ала Нәхия. Уйлап ятам да күз алдыма килә дә, менә шуннан эшләп карарга. Һәм бисмиллаһны әйтеп тотынгаш, Аллаһкаем кабул итә торгандыр, шулар килеп чыгалар. Күрелмәгәннәрен, бик үк табып бетерелмәгәннәрен, эшләгән кешеләрнең күреп, ишетеп, шулардан барып карап кайтам. Карап кайтам да эшләп карыйм. Беренче эшләүдә үк чыкмаса, чыгарганчы тырышып утырам. Тормыш иптәшем андыйларга сүз әйтми, ул кул эше белән эшләп, мондый чәчәкләр ясасын икән, уларның матурлыгына карап соклана. Малайларга хас һөнәр булмаса да, уллары да бәйләргә өйрәнгән. Нәхия апа белән Гайнетдин абыйның йорты ныклы бүрәнәләрдән салынган. Диварларда Нәхия апа чиккән матур кул эшләре урын алган. Бура өйнең эшен яктырак һәм җылырак итәр өчен эшләнгән диярсең. Һәрбер кәләш парбалдаклар чикеп сөлге ашъяулыкта алып килә торган булган. Кайнана йортына төшкәндә алып килгән истәлекле бу сөлгене бүген дә кадерләп саклый Нәхия апа. Шигеп үз бирнең белән төшәргә тиеш. Шунда шулай кабул ителгән. Шулай булса гына уңган килеп буласың дип тырыша торган. Бик тырыштык инде менә шушы парбалдаклар, шигү бар иде. Һәрбер күйгә чыгасы кыз тырышалар шуның өчен. Парбалдаклар пар булып яшәсеннәр, гомер кичерсеннәр дип шигелеп куелган. Шуңа күрә бу шул еллардан бирле сакланган пар булып, тигез булып яшәргә насыйп итте. Аллаһка шөкер яшибез. Берсе Гайнетдин, берсе Нәхия дип акышлар чыкты. Шулай иттереп Шигүгә ни булды инде, ул якка колына. Тегүгә, шигүгә, жилет бәйләп кигәтте, сарык җыннан инде. Кол эшләрдә утырган ачуланганым юк бер вакытта. Ул сөенеп утыра. Татар хатын кызын кул эшләреннән башка күз алдына да китереп булмый. Нәхия апа кул эшләре белән үткәрелгән чараларда бик теләп катнаша. Үсеп килүче буынның да күңелләренә бизәкләр дөньясы, шигү бәйләүгә мәхәббәт уятырга тырыша. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.